Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәл гакибату лил муттакин. Вассалату вассаламу аля расулихи сәййидина Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгин. Әмма бәгъд. Дин мубинда мөхтәрәм газиз кардәшләрем, Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһ. Мөэмин мосылман рухи тормышның бик тә әһәмиятле бер чоры, изге Рамазан ае төгәлләнде. Динебезнең иң олы бәйрәмнәренең берсе, Гайдел-Фитр әл-Мөбарәк Ураза гаете җитте. Бу изге айда мосылманга фарыз булган биш гамәлнең берсен, Раббыбыз кушуына буйсынып, ураза гыйбадәтен үтәдек. Аллаһ Тәбарака вә Тәгалә Коръән Кәримендә әйткән бит, Әгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Бисмиллаһир рахманир рахим, Йә әйюһәлләзина аману, кутибә галәйкумус сияму кәмә кутибә галәлләзина мин кабликум, ләгалләкум тәттәкун. Садакаллаһул газыйм. Эй, иман китергән кешеләр! Сезгә сездән алда яшәп киткән кешеләргә фарыз ителгән кебек, ураза фарыз ителде. Шаять, сез Аллаһыдан ихлас калеб белән куркучы булырсыз, тәкъвалык юлында булырсыз, диеп Әл-Бакара сүрәсендә Раббыбыз боера. Без Аллаһының ярдәменә һәм рәхмәтенә өметләнгән хәлдә, Үз-үзебезне тыюыбыз, дога һәм ялваруларыбыз, изгелекле гамәл вә гыйбадәтләребез кабул ителәчәгенә ихлас ышанып, ураза гыйбадәтебезне тоттык. Без тирә-юньгә игелек, изгелек таратырга, уйларыбызны, хисләребезне, гамәлләребезне төзәтергә тырыштык. Ураза тотуның мөһимлеге бар мөселманга фарыз кылынуында. Безгә кадәр яшәгән буыннар авыр хезмәт башкарып та, иман ныклыгын һәм Раббыбызны ярату үрнәген күрсәтеп, динебездәге төп нигезләрнең берсен, уразаны тотарга, бу гыйбадәтне үтәргә тырышкан. Без исә Аллаһының Расуле Мухаммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әби-бабайларыбызның үрнәгендә иманыбызны ныгытырга һәм Раббыбызның кушканнарын ихласлык белән үтәргә тырыштык. Бу Рамазанда күбебез ризык белән судан гына тыелып калмады, ә гыйбадәтен намазлар белән, изгелекләр белән, якын һәм ерак кардәшләрен кайгыртып, шул исәптән торган җирләрен ташлап, күченеп, мөһаҗир булып килүчеләргә ярдәм кулы сузарга, аларның хәлен аңларга, аларга булышырга тырыштылар, алар ярдәмнәр тупладылар. Галәмнәрнең хуҗасы Аллаһ Раббыбыз изге Рамазанда тоткан уразаларыбызны, риясыз гамәл-гыйбадәтләребезне, Ихлас калеб белән ялварган догаларыбызны кабуллардан әйләсен. Ошбу олуг бәйрәм көннәрендә Раббыбыз Хак Тәгалә халыкларыбызга иминлек, дөньяларыбызга тынычлык бирсен. Һәр гаиләгә саулык-сәламәтлек, бәхет-сәгадәт, бәрәкәт вә татулык иңдерсен дип изге догаларыбызны кылыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Гыйдүл Фитр әл-Мубарак ураза гаетебез, бу олы бәйрәмебез барчаларыбызга да мөбарәк булсын. Сезне, сезнең гаиләләрегезне, якыннарыгызны ихлас күңелдән без Россия Мөфтиләр Шурасы, Россия мосылманнарының Диния назараты исменнән ихлас котлыйбыз, изге сәлам, дога белән Раббыбыз Аллаһ гаетләребез һәм гыйбадәтләребез мөбарәк, макбул булсын диеп, сезне сәламлим. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.